Тапшыруның беренче сәламе мөхтәрәм милләттәшебез Мамадалиев Халил Тахир улына аша. Бүген ул үзенең 60 яшьлек матур юбилеен каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны чын күңелдән тормыш иптәше Разия Тагировна, кияве Раил Рафаилович, кызы Наиля Халиловна, улы Динар Халилович, аныкалары Райнур, Рахман, Рәхим тәбрик итәләр. Безнең якыныбыз 60 ел элек 8 балалы гаиләдә дөньяга килгән. Мәктәпне уңышлы тәмамлагачтан соң 7нче СПТУда белем алган. 1983 елда Газиз әниебезне очратып, гаилә корганнар. Һәм менә инде 37 ел бергә, бер-берсенә терәк, ярдәм булып, матур яшәп киләләр. Татулыкта безне, 2 балаларын тәрбияләп үстерделәр. 90нчы еллар башында әтиебез мәдрәсәдә имамчылыкка укый. Һәм 1994 елдан бүгенге көнгә кадәр Олы Труев авылының 52нче мәхәллә мөселман дини оешмасында имам мөхтәсиб булып эшли. Олы хәрефтән укытучы, кешеләр өчен кайгыртып яшәгән җәмәгать эшлеклесе. Ширин гасыр дәвамында яшьләргә ныклы тәрбия бирү белән шөгыльләнә. Барлык теләүчеләрне дә дин нигезләренә өйрәтә. Ярдәмчеллеге һәм шәфкатьлелеге аркасында авылдашлары аңа һәр вакыт ярдәм, киңәш сорап мөрәҗәгать итәләр. Зур йөрәкле, тынычлык һәм игелек теләүче кеше ул безнең. Бүгенге көндә аның бәхете булган 3 оныгы бар инде. Әтиебез тормышыбыз терәге. Нинди генә эшкә тотынсак та киңәшчебез, ярдәмчебез ул. Оныклары өчен яраткан бабай, үрнәк дәвәти. Шушы бәйрәм көнендә кадерле әтиебезгә ныклы сәламәтлек, озын гомер, җан тынычлыгы, тигезлектә әниебез белән безгә таяныч булып яшәүләрен телибез. Барысы өчен дә мең рәхмәт әти. Сабыр, искиткеч кешелекле, һәр көнебезне аталарча кайгыртучанлык белән бизәүче, гомер юлын якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебезне хөрмәт итәбез. Сиңа бездән иң зур теләк саулык. Әтән сихәтлеге ул, озын гомер, шатлык, бәхет һәм күңел тынычлыгы. Сәламәт бул кадерлебез, тигезлектә сөенеп, шатланып яшәргә язсын. Юкка гына әтиләрне имәнгә тиңләмиләр. Гаиләнең баганасы һәм терәге әти диләр. Халык әйткән бу тапкыр сүз туры килә ди сиңа. Ярый әле синдәй уңган әти насыйп булган безгә. Нишләр идек бу дөньяда син булмасаң яныбызда? Барысы өчен чын күңелдән рәхмәт сүзе җаныбызда. Әти, сиңа саулык телибез, җан тынычлыгы, шатлык, моңаюны белми торган бәхетле, матур картлык. Картайтмасын сине еллар, гомер алга барса да, өебезнең күрке булып яшә безнең арада. Шәчләрең ак, тик йөрәгең мәңге яшь булып калсын. Картлык килсә килсен әйдә, тик кайгы картайтмасын. Телибез сиңа гел исән сау, гел яшь булып калырга. Тагын бик күп туган көннәр язсын каршы алырга. Кадерле Халил Тахирович, алда да Раббим шушылай динебезне куәтләп, аны үстерүдә ярдәм итүче булып, изге эш кылып яшәргә насыйплар кылсын. Бүгенге матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы җыр сезнең хөрмәткә юллана. Гәтиңе бу гомерләрне бушка уздырмый хәле. Һәр мизгелдән бәхет табып, рәхәттә яшик әле. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Һәр көн иртән шатлык теләп, кояш елмая күктә. Җырлап яшисе гомерләр, үтсен әле бәхеттә. Мәчет манараларыннан
Yaşasın gelip yaşa Məşedim anarallarından Mığı bulup azanı daşa Xuday birgən ömürlərini Yaşasın gelip yaşa Köbük balıqıp dursun Bu tügərək turmuşlar Maturu olsun izlə solsun Xuday yazıqan yazmışlar Məşedim anarallarından Mığı bulup azanı daşa Xuday birgən ömürlərini Yaşasın gelip yaşa